Бүгінгі күнде біздің ең актуаль проблемалардың бірісі балаларымыздың өздерінің туған тілдерінде, татар тілдерінде бик ұсай сөйлесулері, бір-бірсімен аралашулары. Шуңа күрә бүгінгі күнде біздің балалар бақшасында шуның хәтле матур әсбаплар бар. Аны безгә тәэмин итә үзебезнең министерство тарафыннан бирелде. Инде белән таныштырып китәсем килә. Безнең шулай итеп сөйләшә торган егетебез Гомәр бар, кызыбыз Гөлбикә бар. Алар матур итеп балаларның шигырьләрендә аларга уйнатып, җырлатып сөйләшеп була. Исемнәрен әйтәләр һәм матур итеп гармуннарда җырлыйлар. Шушы курчаклар белән нәни балаларыбыз үзләренең туган телләрендә саф татарча сөйләшергә өйрәнәләр һәм дә инде алар матур иттереп, алар белән уйныйлар, көндәлек тормышта да шигырьдән тыш тәрбияче апайлары белән бик матур менә бу уенчыклар бүтән телдә сөйләшә торган балаларга ихтыяр кеше бирә өйрәнергә, кызыксындыру чарасы булып кулланалар тәрбиячеләр удмурт балаларына, урыс балаларына һәм бүтән милләт балаларына татар теленә кызыксындыру уяталар. Һәм дә инде шушы уенчыклардан тыш безнең менә шушының хәтле матур иттереп быел уку елында матур әсбаплар кайтты, өйрәнергә тәрбиячеләргә, балаларга. Менә шушылай итеп диск белән кайтты матур магнит курчак театры. Бала үзе нинди әкият кирәк, менә монда Шалкан мәсәлән, Шалкан әкиятен үзе тизеп стәлдә матур итеп уйнап, ябыштырып, әкиятнең эчтәлеген сөйләп, матур иттереп сөйләм телен үстерә. Һәм дә инде балаларга тагын да аңлаешлырак, тагын да күзаллау өчен матур итеп менә төсләр буенча төсләренә түгел, һәм монда мәктәпкә чалыштырып кемнәрне авазларында өйрәтүдә менә кызыл, помидор кызыл, чәчәк кызыл. Менә балалар төсендә искә төшәләр һәм авазларында өйрәнә. Шуңа күрә бу төрле төркемнәргә нәниләрдән алып мәктәпкә чалыш төркемнәренә хәтле бик кирәкле, бик матур әсбаплар. Бүгенге көндә бала үзе барып уен почмагыннан стәлгә китереп куя да, шушының белән матур итеп аралашып уйныйлар. Һәм дә инде менә шушындый китаплар кайтты. Бу әсбаплар безнең җиһазлар безнең бөтенсе дә бирелде. Бөтен татар балалар бакчасына төркемнәргә таратылды һәм балалар менә матур итеп тәрбияче белән бергә шигырен укып, шушылай итеп тыңлый да алалар әле шигырьне. Менә монда күренеп тора һәрбер шигырьнең ноктасы һәм дә инде шигырьләрнең эчтәлеге рәсеме. Мин мәсәлән бүгенге көндә безнең тәрбиячеләребез, әти-әниләребез шушы әсбаплар белән бергә үзебезнең балалар бакчасындагы балалар матур итеп үз телләрен яратып һәм үз телләрендә матур итеп әдәби сөйләшерләр һәм үз телләрен онытмаслар. Үз телен онытмаган бала туган ягын, җирен онытмый.